Нишләп менә яшьләр ширкәүгә тартылмый? Дин буенча жалкаулык та бар инде кешенең менә шулай. Ураза вакытында җинси мөнәсәбәтләргә кергә ярыймы? Аны берсен генә әйтеп булмый. Дуңгыз ите ашарга ярамый. Ашарга юк моны. Инде үлеләр мунчасы инде була ул. Куркалар бит инде кайбер кешеләр теге. Миңа ул нәрсәгә любопытство өчен бер чакта да онытмагыз. Ходай сезгә булышсын барыгызга да. Исәнмесез, хәерле көннәр. Бүген бездә кунакта Балтач районы Чепия авылы ширкәү настоятеле протоиерей Владимир Иванов. Исәнмесез, хәерле көннәр. Исәнмесез. Мин безнең тыңлаучылар белән дә исәнләшим. Бүген хәзерле Пасха көннәре безнең узатылмагач, мин кешеләргә бәйрәм белән котлап, Христос тирилеп торган дип әйтим баштан. Владимир атакай, менә үзегез белән таныштырып китегез әле. Сез кайсы яктан, гаилә хәлегез ничек сезнең? Мин үзем туып үстем Казанда. Әти-әни минем авылдан килгән кешеләр. Үзем инде Казанныкы дип әйтергә була. Гаилә хәлегез? Минем семьям бар, хатыным бар, 7 бала бар. Менә сезнең дингә килүнең төп сәбәбе нәрсәдә? Бәлки тормышта бер инде сынаулар булгандыр. Шулар турында сөйләп үтегез әле безгә. Сынаулар тормышта кемнең булмый. Но мин сынауларга карап түгел, менә ничектер күңелем тартылды. Менә шулай. Ничә яшьтә килдегез? Кызыксынып дип әйтимме. Мәктәпне бетергәч, бераздан инде йөри башладым. 20ләр тулганда дип әйтим, шунда менә шулай 20ләр узгач, менә шул тирәсендә. Менә сез бит инде ширкәүләр белән бәйләнештә торасыз. Менә Татарстанда ничә керәшен ширкәү бар? Һәм алар бер-берсе белән һәрвакыт бәйләнештәме? Менә безнең бит ширкәү дип әйтергә бер жактан ничек була. Теге ширкәүнең зданиялары күп тә ул. Атна сайын килеп бара торган ширкәүләр безнең 5 кенә Татарстанда хәзергә нәдә кершенчә килеп барган ширкәүләр. Менә берсе инде центр дип әйтим. Тихвинский ширкәү Казанда, үзәк ширкәүбез. Аннары безнең Крештәрдә дә ширкәүбез бар. Аннары тагы менә Шура авылында кершенчә килеп бара. Кукмара. Кукмара районында. Аннары тагы безнең Крешен приходы бар Чистайда, молебный дом анда бар да, ширкәүне инде җиткерәләр. Алла бирсә, тиздән срокларны белмим мин. Җиткереп тә куярлар, Алла бирсә. Аннары тагын безнең Мәләкәс авылында инде җиткерелеп бетергә торган бер ширкәүбез бар. Менә ширкәүгә кергәч, әбиләр, ул яшьтәге кешеләрне генә күрергә мөмкин, шулай бит. Нишләп менә яшьләр ширкәүгә тартылмый? Алар. Менә хәзер менә ул проблем үзебездә дә тора инде. Яшьләрне ширкәүгә җөрсеннәр дип, ничек китерергә дип төрлечә тырышабыз. Әле тырышларыбыз ничектер җиренә килеп бетмәй. Менә ничектер бу җирдәге тормыш кызыктыра күбрәк инде. Нары инде теге дин буенча жалкаулык та бар инде кешенең менә шулай. Аның бит менә ишек үзеңне жалкын бер кенә дип әйтәләр. Теге җыклап та булмый, торып барырга да кирәк. Басып торырга да кешенең бик траслары күбесенең килми шул. Бәлки аңлап та бетермиләрдер. Шулайдыр инде. Алладан куркуларыбыз җитмәй. Менә шулай. Менә шул яшьләр дигәннән хәзерге вакытта бик күп катнаш гаиләләр. Менә сез моңа ничек карыйсыз? Менә мәсәлән, ислам динендәге белән православие динендәгеләр кушыла, шулай бит. Бу гунахмы? Нәрсә дип әйтер идегез? Гунах дип сүз әйткәнче шулай дип әйтим. Теге православный бергә торсалар, бер-берсен дин ягыннан аңларга җиңелрәк була. Аннары бит теге безнең бит православный не только үзең генә бул дип, балаларны дөньяга китереп
тоже бит православный динге өйрәтергә кирәк. Менә шулай балаларга алар өчен бик күбрәк сагышланырга кирәк. Җиңелрәк бер динне атасы да, анасы да булса бит. Менә шунысы бик әйбәт шул. Балалар өчен дә, үзебезгә дә менә шулай бергә ширкәгә барырга, келәүдә торып, кайтырга, менә шулай дин турында сөйләшергә дә, син аны ничек әйтмәсәң дә, бер динне булса, кешегә әйбәтрәк ул. Ну, бу гөнаһ саналмый инде, шулаймы? Гөнаһ саналмый дип, ну, ул да үзенчә бит теге тоже теге дөрес түгел инде. Гөнаһ дип әйтә. Менә хәзер бит гаиләләр бик күп, нәрсә мин аларга әйтим инде, менә шулай. Сез тегендәйләр, мондайлар дипме? Юк инде, алай да тоже аларны аңларга кирәк. Инде хәзер гаиләләр төзелгәч, нәрсә эшлисең? Алга таба лучше менә шулай итәргә. Дин кысылган чакларда, динне бетергән чакларда кеше күп нәрсәләрне аңлап бетермәде. Шуңар күрә менә шундыйлар да китте, гаиләләр. Хәзерге вакытта инде лучше менә ансын уйлап, менә шулай. Үз динендә кешене сайларга, шулай бит? Шулайрак әйбәт. Монысы аңлашылды. Менә инде мәсәлән, православие динендәге кеше никах укыта ди, шулаймы? Православный? Православие динендәге кеше никах укыта, һәм инде ул ислам диненә күчә дигән сүз, шулай бит инде? Православный кеше аңлап бетермәгәч кенә шулай итә. Потому что аңлап бетермиләр, дин Алла законын белеп бетермәгәч, менә безнең православный өйрәтү буенча менә шулай җиңел генә баралар шул аңламаган килеш. Менә кайсылары килә дә менә сорыйлар теге, менә шулай ничек була ул теге аңлатасың инде аларга. Күп кеше менә шулай аңлап бетермәй. Мәсәлән, нәрсә дип килеп сораганнар бар? Ну, ничек буламы, юкмы дип тегеләй булай. Юк инде, алай бу безнең кануннары буенча без православийлар только бергә теләк итәргә, бүтән җылыларны, теге келәүрәтләрен только православийлар белән бергә, только православийлар белән бергә. Даже теге бүтән христианнар дип үзләрен әйтүче диннәр белән алар белән дә ярамый. Аңлашылды. Менә ширкәү дигәннән инде бер дә ширкәүгә кирип карамаган кеше дип тә дөрес түгел инде. Мәсәлән, ширкәүдә белмәүчеләр бар. Менә ни эшләргә кирәк? Менә беренче кеше керә дә, нинди тәрегә барырга, ничә шәм ягырга? Менә сез нәрсә әйтер идегез? Менә белмәүчеләр күп. Менә шул белмәгәне бик аның әллә нәрсә дә түгел. Ладно, кайчандыр бит аны белергә кирәк, бөтенсен белеп бетергә безгә дә буламы, юкмы. Инде белмәгән килеш килдең икән, ярар, баштан басып тор, бүтән кешеләр ничек итәләр микән дип карап куй. Аннары җыри башлаган килеш бөтенсенә өйрәнә башласаң. Менә ничә шәм ягырга? Шәмнәрне юк, үзеңә кара. Менә безнең үлгәннәр өчен бер җирдә куялар. Аннары Изге кыз Марияга шәм куялар, Иисус Христоска шәм куялар, бүтән Алланың жараучыларга, изге кешеләргә куялар. Аны инде кеше үзе күңелендә уйлый. Менә бүген тегесенә куйым әле дип, теге чакта тегесенә куйдым, бу жолы бу изгегә куям әле дип, менә шулай күңелендә ничек була, үз күңелеңнән ничек кая күңел тартыла. Шулай шуң тәресе җанына барасың да инде теләк итеп, аның алдында шәмне утыртып җандырасың. Ниндидер закон юк инде, мәсәлән, мин күргәнем бар, ширкәүләрдә 3 шәм ягалар. Менә шулай тиеш диләр. Например, тиеш дип, ул тиешлек сүз юк. Например, минем акчам булмаса, мин ширкәгә киләм дә шәм куймыйча да торам. Төрле кешенең төрле хәлләре була бит. Кайсыларның акча җитәрлек, кайсыларның бик кысынкы, кайсы икене куяр, кайсы 20ләп алып та куяр. Ну, иң беренче менә бәйрәм көнне киләсең икән, бәйрәмгә куясың. Теге бәйрәмнең теге тәре алдында берсен куясың. Аннары икенчесен менә үлгәннәрне гел искә алып калырга кирәк түгел. Вот, тагын бүтәннәргә инде үзең карыйсың инде.
Икене, дүртне ме, алтыны ме, унны ме Үзең теләгәнчә шулай Иә. бит. Менә чиркәүгә нинди очракларда керергә ярамый? Бу бигрәк тә инде хатын-кызларга Ну, кагыладыр. Хатын-кызларга менә тазарынган көннәрне инде Аха. бик кермәскә кирәк. Ну, бик Бу- кирәк булса, Аха. например, менә теге ничектер нәрсәдер эш пуша нәрсәгә булса да, алга узмыйча гына керәсең дә, Арттарак торырга. арттарак торып, менә шулай теләк итәсең инде. Башка очракларда керергә мөмкин, шулай бит. Жарый, жарый, Аха. жарый. Менә бер дә ураза тотып карамаган кеше бу уразаны нәрсәдән башларга тиеш? Мәсәлән, атнаның 2 көне ураза санала, шулай бит. Ну, юк, ну, шулай башласаң да була, өзеңә карый кеше, аннары инде шуны уйларга кирәк. Уразаны куркырга кирәк түгел. Без нәрсәгәдер уразаны куркабыз. Ураза бит ул бик әллә нинди авыр нәрсә түгел. Син менә күңелеңне бик ризыкка, ашамлыкка бирмә. Менә шулай. Күңелеңдә күбрәк Алланы уйла, җаныңны уйла. Менә тормышым беткәч, кайда булырым микән, кайда таба барам микән? Менә тормышым Аллага жараулымы, юкмы дип, менә жазыкларыңны исеңә ал. Шуларга үкел, менә шулай күбрәк үкенсәң, туктале, бик күп бит менә жазыкларымны теләк итеп Алладан кичерлек сорарга кирәк бит миңа дип ураза тотып сорасаң Алладан, синең теләкләрең көчлерәк була. Ураза вакытында җинси мөнәсәбәтләргә керергә ярыймы? Ну, бәйрәм каршысына бергә булырга жарамый ул. Тыйлырга кирәк. Бәйрәм булмаган көнне җыенып, теләк итеп чиркәүгә барсаң, керергә була. Өлеш алырга жарамас ул көнне. Ансын өлеш алыр алдыннан без ашаудан гына тыелмыйбыз, шулардан да тыелабыз. Шулай, бүтән көннәрне әйтәм бит, теге бәйрәм көнгә каршы көнне без тыелабыз, бүтән чакларда җыенгач, теләк иткәч кереп чыгарга була. Чумылган кешегә крестик тагып йөрү мәҗбүриме? Кач тагып йөрү мәҗбүриме? Кайбер кешеләр бит мәсәлән бижутерия гына тагып йөриләр. Ул менә аның белән кергә ярыймы чиркәүгә? Бижутерия дип Аллага ышанган православный христиан кеше бижутерия итеп качны тагып йөрергә тиеш түгел ул. Ул аны Аллага ышанып бит, Алланың билгесе. Безне бит Алла мәңге үлемнән җылган качка кадакланып, Христос. Без аны теге бидәнеп кенә элеп йөрергә тиеш түгел. Без Матурлык өчен ярамый. Аллага ышанып, куркынып, менә бу мине шул билгесе белән Алла бәла-казалардан, төрле нәрсәләрдән саклап тора дип, аннары мин үземне Христос динне кешесе дип күрсәтергә тиеш. Ну, күрсәтергә дип тышка чыгарып түгел, менә шулай кеше күрсә дип әйтсәгез, тегеләй булай, безнең ялырга тиеш түгел. Алла алдында, кеше алдында мине ялган кеше булса, аннары теге хөкем көнне мин ул кешедән Алла атамнан уялырым дип әйтә Ходай Христос безгә. Уялып тегедә качарга да тиеш түгел, күрсәтеп тә җиргә тиеш түгел. Күрсәләр күрсеннәр, күрмәсәләр кирәк тә түгел. Ну, безнең җир өчен торырга тиеш түгел инде безгә. Менә шул чиркәү дигәннән кеше ничә тапкыр чиркәүгә барып, священникка җазык әйтергә тиеш? Елга ничә тапкыр менә өлеш алу? Аны отырыдан күбрәк итәргә кирәк аны. Теге кайчакта беренче тапкырларда может аны җылына 3-4 тапкыр итсәң әйбәт. Аннары кеше инде ай сайын булса, ай жарымга бер булса да өлеш ала башлый. Аннары инде теге бик картайган көннәрне ул инде тырыша алса, җигәре булса, атна сайын өлеш алып йөрсә дә жарый. Менә шулай. Аннары бит аны ничек дип карыйк? Менә кешегә, например,
жонырға, кайсы кеше атнага бер керә, кайсы кеше көненә 2 тапкыр керә жонырға. Менә җаның белән дә шулай ул, күңелең белән. Ул бит жазып әйттерү нәрсә, жазыклардан арыну. Арынырга тырышсаң, син аны теге җаның чиста буласың килсә, күбрәк үзеңдә әйтәрсең. Законга карамассың син. Даже закон әйтсә, например, 2 айга бер дип, име? Син аны, менә ул сине ничектер теге борчытып җөрий бит, эче поша, менә шулай иттем дип, инде арынырга тырыша кеше, андай кеше. Ул тизрәк җигерә дә жазыклар әйтергә тырыша. Жазыклар әйттерү он өлеш алмыйча да жарый. Кайчакта менә шулай. Соңгы вакытта яшьләр арасында инде бигрәк тә заманча исемнәр кушалар балаларына. Шулай бит? Модный дип әйтик. Модный исемнәр кушалар. Һәм инде менә алар чиркәүгә баргач, аңа башка исем куела бит инде, кушыла священник тарафыннан. Менә кешенең 2 исемдә булуы аның язмышына тәэсир итмиме? Мәсәлән, мин Олеся, чиркәү буенча мин башка исемдә. Әйтмим инде. Ярар, әйтмәгез. Сән үзегез дә беләсездер инде. Юк, Олесина төрле священниклар төрлечә. Төрлечәме? Потому что Олеся үзенчә андай исем булмагач, бер кеше священник менә шулай куйыйк әле дип әйтеп куймыйк, мен шул исемне аласың килмиме дип. Мин, может, бүтәнне әйтерем. Менә бу кешегә тәэсир итмиме? Ну, без шулай уйларга тиеш. Шуңганда бит без исем генә кушмыйбыз, бер Алланың изгенең исемен кушабыз. Андай исем кушкач, ул изге, ул кеше өчен бик тырышып Аллага инәлеп тора. Инәлеп торган изге кешене кимсеткән күп булабыз без бүтән исемне әйткәндә ул кешегә. Ул изгенең олы исемен биргәч, ул кешегә име без аны ничектер сөйенеп ул исемен әйтергә тиеш. Без ул кешене дә кадерлибез, дәшкән кешене дә. И вот шул исемне аңар биргән изгене дә без аны да менә шулай кадерлибез, алай итеп. Теге бүтән исем белән дәшкәндә кешегә без аны как изгесен кагып торган шикелле булабыз. Менә нинди исем белән дәшәргә соң инде алайса? Изгенең исеме белән дәшәргә бәтрәк. Паспорттагы исем. Паспорттагы исем мин белмим. Паспорттагы исем документларга булсын ул. Менә әйтәм бит теге менә кешенең изгесенә дә кадерлек була ул. Аның исеме белән дәшкәч, кешенең үзенә дә кадерлек булырга тиеш. Ул шулай санарга тиеш. Менә шундый бер миф бар дип әйтик миндә, бәлки миф та түгелдер, ул белмим. Библия укып бетергән кешенең башы китә диләр. Бу дөресме? Дөрес түгел ул. Библияның бит һәрбер жазган кенәгә Алла тыйдырган буенча жазыла ул. Шуңар булгач нишләп кешенең башы китәргә тиеш? Кеше наоборот ул акылга кергә тиеш. Тик менә Библияны аңларга бик авыр булгач, аны шулай мин дөресме аңладыммы, аны юкмы әле, тизрәк укыгач, шулай итим әле дип әйтергә тиеш түгел. Мәсәлән булса да укыгач, священник җанына кеше килеп сорарга тиеш. Мин булай укыдым, дөрес аңладым мин аны. Мин шулай итәргә тиешме, юкмы дип. Менә священник аңар аңлатыр инде аннары. Менә шулай дөресме, юкмы? Дөрес булмаса, нишләп дөрес түгел дип аңлатыр. Шуңар күрә баштан укыгач, менә шулай итмәскә микән миңа дип баштан священник җанына бар. Мин дөрес аңладыммы, шулай итә башламыйм микән, шулай итәргә дип сора баштан. Священникка әйткәч, итәрсең. Булса кайчакта дөрес аңламау бар. Менә дөрес аңламыйчы, юк, мин акыллы үзем дә беләм дип әйтә башлагач, менә аннары сез дигәнчә булыр инде. Булып чыга, бу дөрес түгел. Шулай бит, бу уйдырма. Дөрес түгел. Наоборот, изгеләр безгә Библияны укырга. Например, менә укыдым мин, без аны бик олы итәбез, күрәбез, Серафим Саровский. Шундай әвлия бар. Безнең менә ул да менә шулай бер тапкыр булса да укып чыгарга тырыш Библияны дип. Менә шул Библия дигәннән, тагын Библиядә язылган
керәшеннәргә һәм православие динендәге кешеләргә инде ул дуңгыз ите ашарга ярамый. Ләкин без үзебез беләбез, аны ашыйлар шулай ук. Менә ни өчен шулай язылган һәм кешеләр бит моны барыбер тотмыйлар. Баштан кешене, әдәмне Алла үз халкын бер закон белән алып барган, име? Бу иске закон дигән. Менә шулай. Аннары килгәч, ул менә шулай иске закон кешене жаңа закон белән торуга әзерли торган закон гына ул дип аңлаткан. Менә жаңа законга кергәч, инде безнең инде бөтен булдырган нәрсә Алланыкы дип беләбез. Алла бөтенесен булдырган гына түгел, аруландырган да дип беләбез. Менә шулай бигрәк тә менә шулай үзе килеп, менә шулай безне мәңге үлемнән җылып, ул дөньяны да аруландырган Ходай. Шуңар күрә без бер нәрсәгә дә нәрсә ашамасак та безгә хәзер җазык түгел ул. Ну, алай да менә безнең традиционный ашамлыкларыбыз бар. Безнең традицияларыбыз буенча без кайсы ашамлыкларны ашамыйбыз шул. Ярамый булып чыгамсың инде. Ну, ашамаска кирәк. Кирәксенмиш, например, нутрины ашыйлар кешеләреме? Ну, аны нәрсәгә теге ашарга юк моны. Нәрсә аны бик ашыгасың? Сез үзегез ашыйсызмы дуңгыз итен? Ашыйм. Ашыйсызмы? Менә эчүгә килгәндә сезнең фикерегез? Эчү теге Аракларны. Аракларны. Алар да ярамый инде. Юк, бик шамалап кына жарый. Ярый. Телен бер алмый торган бер кешене күрдем, шулай сорады да эчәргә булам. Шамалап була, менә мин шамалап эчәм шул дип нашлы әйтте, менә шулай. Андый кешеләр дә бар. Һәр кешенең шамасы төрле шулай бит. Ну, теге әзгенә сизәсең икән, теге әзгенә теге туктарга кирәк менә. Тукты алмагач инде кем виноват инде? Арак түгел, син үзең виноват. Әзгенә аны гына кирәк. Менә шундый бер чагыштыру дип әйтик, миндә ислам динендә яшьләр кавышкач, шунда ук шул вакытта ук никах укыта, шулай бит. Менә керәшеннәрдә кабин куйдырырга ашыкмыйлар. Ул булырга мөмкин 50 яшьтә барлар. Шулай, менә картайган көндәрендә барга мөмкиннәр. Ни өчен бу шулай дип уйлыйсыз? Бу бит инде проблемадыр. Ну, соңрак кеше килсә, ярый әле соң булса да булсын дип әйтәбез бит. Ну, бик элек кешеләр үз тормышларын кабин куйдыргач кына башлаганнар. Ул дөрес. Потому что закон буенча ничек укыйбыз без менә кабин куйдырганда да укыйбыз, булай да укырганы була. Кенәгә дә ничек язылган? Тәннәре бер була ике кешенең. Менә тәннәрне бер булып санарга кирәк, име? Тән бер булгач инде ул гомергә бер булырга тиеш. Безнең бит хәзер ничек законны белмичә, белеп тә бик кадерләмичә айрылалар кеше. Законга карамыйлар да. Аннары бик зур җазык була шул. Менә аны шулай итәргә тиеш түгел. Син вообще кабин кыйдырмасаң да, менә шулай кушылсаң, уже ул сиңа гомереңә шул кеше булырга тиеш. Кушылганчы уйла син аның белән торасыңмы, юкмы? Ну, кешенең, конечно, төрле була характерлары, төрлесе монысы, име? Кайчакта баштан белмәгәннәре дә күренә башлый. Ну, Алла бит куша әзгенә түзәргә дә тиеш без, бер-берсен санарга тиеш, кичерергә тиеш, шулай торырга тиеш. Менә шулай тора алмагач, бу бит без дөрес итмибез шул. Мәсәлән, менә айрылды ди. Шулай бит ЗАГСка барылып айрылыштылар, менә ширкә буенча ничек айрылалар алар? Ширкә буенча аны андый парларга архиерей гына бирсә рөхсәт, жаңадан шулай кушылырга. Юк, айрылу турында сүз бара. Кайчакта була ул сәбәбе аның. Кайсы сәбәпләр аны айрым шулай теге
Менә мондый тапшыруларда сөйләшергә түгел, айрым сөйләшергә кирәк. Воскресный шоуга кереп, священник янына барганда кеше сорарга тиеш, священник аңлатыр аны. Болай болай аерылырга, менә Евангелиедә укыйбыз, аерылырга безнең дин буенча жарамый. Аңлашылды. Бер-ике сәбәбе бар аның. Аның монда гына сөйләшмәйек. Һәрбер кеше, менә безне тыңлап торган кеше, аңар үзенә кирәк булса, килеп сорар ширкәвдә. Айрым шәхси инде бу, шулай бит. Менә керәшеннәрнең күп кенә бәйрәмнәре, йолалар дип әйтик инде мәҗүсилеккә кайтып кала. Шул ук мәсәлән, үлеләр мунчасы дип әйтәләр бит инде, шулай бит. Пасха алдыннан имештер үлеләр дә мунча керергә тиеш. Поминкада, родительский дендә, мәсәлән, кабергә барып, нәрсәндә, ашамлыклар калдыралар кабер өстенә. Менә булар бит инде дөрес түгел. Аны батюшкалар кире кагалар. Сез керәшеннәрдә нинди мәҗүси йолаларны бетерер идегез? Аны берсен генә әйтеп булмый, аны бар инде күбесе. Менә бу айрым-айрым поминка турында, үлеләр поминка турында. Менә бу ярамый инде ул. Менә, например, әйтим, сөякләрне зату була. Кайсы аларда эшкәнгездә юктыр. Юк. Шулай. Юк, инде үлгән кешенең сөяген түгел инде. Менә шулай теге суйган итнең, менә итне ашаталар имеш, кешегә ничектер җыялар. Мин аны чынлап әйткәндә, бу ничек итәләр дип бик үзем дә караганым юк, теге аңым салганым юк. Но ничектер нәрсәдер итәләр, менә мендәрләрне алып, менә чыгалар да, имеш, менә авылның кырыена чыгалар, кешене ашаткач, менә шулай имеш, менә затып килдек диләр, менә шулай. Үлеләрне, шулаймы, үлене зату дип әйтәләр? Ну, жанны зату. Бу бар әйбер. Бу бар, Ишеткәнем менә шулай. Менә мондыйларны, конечно, бетерергә кирәк. Ölü münçası. No juğun sin mene işken Paska aldığından işken aldanrak. No juğun ölüler kabirden tırmıylar alar. Tenleri jir aslında şirip tura. Canı indi küpten bu dünyadan alıngan. Kim kilip juğuna sinin. İndi ölüler münçası indi bula ol. No mene andıyları bizde bek küp şol. Küp şol. Atağın üstöp nərsələrini aytır idegіз. No mene min aytam tege paminka utkərüşlər əbilerde, şularga big aytırayım, mene siyeklerin zatuşlarga. Mene ışanamın dip imanını okuylar, biz nişek ışanabız dip aytələr. Işanamın bir gene serkifke, Allah'dan koyulgan bir gene aru jeyin dip aytəbiz, no aru jeyinga ışansan, aru jeyinini tыңна, ol bir koyda da izgilerde iretmiler, aruknegerde etmiler, mine şulay siyeklerini tutup zatıgız deyip. Ник özünü aldıysın. Arujinga serkifke aşanan deysin. Özün serkifini tыңнамыйсың. Mine şulay, haman şulay etesin. Әлі bit kişini jiyalar da şanamını jırlap giteler. Özü şirkevge aşanam deyte. Özü şirkevini sanlamay. Менә шулай еткәч. Алай, жәй син ышанамынларны җырлама, үз әллә нәрсәләрне укы, кешене алдама. Менә кеше бит аннары ничек аңлый. Менә безнең теге Нина Түтейме, ничекме шунда теге кемдер менә шулай дип җырлаган, шулай дип өйрәткән. Без инде ул әйткәнчә, ул бит картлардан өйрәнгән диләр, менә шулай. Kartlar da nişik tınlamadı священникlerini. Alarının tınlagan kartları da nişik tınlamadı. Haman şulay tınlamışı baralar. Bir tulma ikinci tulmaga şulay kaldıra, üçüncü tulmaga şulay kaldıra, şulay tumuştan tumuşka mine şulay başlıklarını sanlama bara. Менә тагын шундый әйбер бар. Мәсәлән, үлләрне искә алганда 40-ы, ярты еллыгы шулай бит менә әбиләр килә дә инде, алар укыйлар һәм аларга акча бирәләр. Бу теге дөрес әйберме? Ну, акча бирәләр дип менә шулай дип әйтим. Менә әле аның суммасы да бар. Ул бит инде теге менә шулай бирелергә тиеш имештер. Ну, ул теге аларның үз эшләре инде. Үз эшләре. Так только укыган кеше
шулай етсе әйбәтрәк. Син бит Алладан куелмаган менә алба хезмәтенә. Үзең генә килдең. Син бит священник түгел, кем түгел име. Син менә барсаң инде менә шулай укый инде. Аны да укыйм, үземнекеләрне дә укыйм дип әйтте. Менә шулай шуңа риза бул. Болай это, ну, теге кешеләр бирсәләр, бу да риза булса, ризалашып, менә шулай әйтсәләр, үз эшләре, ну, алай итү бик әйбәт түгел шул. Бик әйбәт түгел, Әйбәт түгел. Теге бирмәсәң килмәс дип, әле бүтән аннары тагы это каргап калмасын дип тагы куркып бирәләрдер, белмим ничектер. Священниккә бит теге это Алла көтүеннән сыйланырга теге это тиеш шулай закон буенча. Ну, алар бит священникләр түгел, кемнәр түгел. Менә шулай. Син үз туганыңмы, туганың авылдашыңмы, килдеңме, күңелдән уку гына җиткән шул. Менә чумулу вакытында кемнәр крестный була ала? Ну, кемнәр дип. Ну, закон буенча ир балага ир кеше булырга тиеш. Кызга хатын кыз булырга тиеш. Шулай. Ул өйләнгәнме, юкмы, анысына карамый ул. Только теге, ну, 16 яшькә җиткән кеше булса әйбәтрәк. Үз ул кеше аңларга тиеш. Син просто болай гына галочка итеп теге крестный булмыйсың, име? Син аны өйрәтергә тиеш дингә, име? Син аны өчен Аллага сүз бирәсең. Тормышымны теге закон буенча торырга менә кеше шундый сүз биргән күк була, име? Шайтаннан бисәм, шайтанны ташлыйм, аның усмаклыгын, аңар хезмәтне ташлыйм дип, име? Аллага кушыламын дип әйтә кеше, име? Менә шулай. Ул сүзне биргәч, ул сүз буенча торырга да тиеш. Хәзер шумлалар да Алла кушканча тормыйлар. Болай гына Алланы белеп тә тормыйлар дип әйтергә була. Аларга Алланы онытмасалар да Аллага хезмәт итеп тормыйлар. Аннары бит жазыкларыбыз күп җыела. Жазыкларыбызга үкенмибез. Шулай үлеп тә китәбез, име? Алла аннан сораса, син бит сүз бирдең миңа хезмәтче булырсың дип. Ну, шулай дип уйлыйм, име? Бала булдым бит. Мин андый сүз бирмәдем дип әйтер тагы. Кем бирде соң? Урсатасына менә ул бирде дип. Ну, без килеп әйтәбез, име? Ну, чынлап та ул бит сүзне бирде. Ул җавап итәчәк ул кеше өчен. Шуңар күрә болай гына ярар булыйм әле чакыргач дип уйларга гына тиеш түгел. Син аны өйрәтә алырсыңмы, юкмы? Ата-анасы аны закон буенча торырга өйрәтерме, юкмы? Менә шулай Аллага жаралы булып чыкмаса, син өйрәтмәгәнне белеп, сиңа да Ходай кыен итмәсен. Шуны уйларга кирәк. Аңлашылды. Менә кеше үлгәч, бик нык еларга кушмыйлар. Имештер инде аның җаны өзгәләнә диләр. Авыр була дип әйтәләр инде. Бу дөресме? Дөрес фикерме? Дөрес дип инде менә шулай кирәк дип җыларга, алай җыларга кирәк түгел шул. Теге кайчакта бит менә тотып калып булмый күз яшыңны. Менә кайгыргач менә шулай теге җыласың килсә, кеше үз-үзен туктата алмагач, нәрсә эшли инде ул? Менә без бит менә жазык нәрсә була ул, име? Ходай белә, син үз-үзеңне бу жазыктан тыйыла аласың. Менә тыйылып калырсың гына, юкмы дип, менә сине сынап карасым килә дип әйтә, име? Бу бит менә кеше үз якын кешене, туганын менә шулай җирләгәч, ул бит аны менә күзләреннән яшьләре чыкса, ул аны туктата алмагач, нәрсә эшли инде? Ну, теге туктата алсаң инде, бик артык җылама, менә шулай чыгып торса, нәрсә эшлисең инде менә шулай? Кешене тоже без гаепләргә тиеш түгел. Шулай. Менә православие диндәге кешеләргә мәчеткә кергә ярамый һәм киресенчә.
ислам динендәге кешеләргә чиркәүгә кергә ярыймы? Ну, Куркалар бит инде кайбер кешеләр теге. Нишләп без менә шүрлиләр? шулай дип әйтик, безгә менә безнең чиркәү Алла ие дип санарга тиеш. Без, менә мин, например, бүтән динләрнең теге иләренә бик керергә тырышмыйм. Миңа ул нәрсәгә любопытство өчен. Да. Любопытство җиргә Ходайга җазык ул. Син теләк итәсең килсә, синең үз өең бар, Алланың ие бар. Син теге, например, православный дингә чумылгач, шул үз өеңә кереп җир. Ну, мәсәлән, экскурсия ярыйдыр бит инде карага или юкмы? Экскурсия булып кирсәң жарый ул, но экскурсия булып кешенең бит ул ничектер, менә бүтән кешенең синең динне булмаса да бит ул ничектер кадерле урын, Син теге күзләрен тегәләп кенә карап чыгарга гына аның өчен керергә как неуважение шикелле ул. Шуны әйтәм. Кермәскән сезнең фикергә шулай бит? Ну, җиреп торма. Әйтәм бит теге, Аллага нәрсә булса да әйтәсең булса, үзеңә кер. Болай гына карап чыгарга, кеше анда керә дә үз күңелен бирергә, Син болай гына кирип чыгасың әллә ничектер. Теге санламаган килеш анда ничек нәрсә җиреп торырга кирәк. Аңлашылды. Анар тагын шундый бер сорау бар инде. Менә авылларда бик тузган тәреләр була. Шулай бит аларны менә нишләтергә? Ну, аны чиркәүгә килеп, менә шулай күрсәтергә кирәк. Башка мондый тәре алдында инде бит теләк итеп булмый бит, Минем жаңа әйбәт кенә матур гына тәрене алырга кирәк. Жарый ал дип әйтер дә священник, шул чиркәүдә калдыр. Алар үзләре инде беләләр нәрсә жасарга бит алар белән. Теге үз авылында чиркәү булмаса, бер сыраны бит айына берме, 2 айына берме, ну хоть жарты жылга бер бит сыраны барып киләсең чиркәүгә. Шунда бар да калдыр аны. Менә яндыру буенча? Ну, жандыру буенча сыраны без жандырабыз. Кая булса да жандырмаска лучше аны. Чиркәүнең урыны булса, жандыра торган урыны. Шунда жандырсыннар. Чиркәүгә биреп яндырган, шулай бит, үзеңә түгел. Мәсәлән, шундый кешеләр бар, алар динен алыштырганнар ди. Бу зур гынахмы? Ну, әйдәгез гынах кына жагыннан карамыйк аны, Син вот ничек дип андый кеше баштан үзеннән сорарга тиеш. Син Алланы сөясеңме, кадерлисеңме? Кайсы кеше менә яшьләрнең менә шулай була, менә шулай аларның динен алмасам, кияүгә алмый, өйләнәсе килмей дип әйтәләр инде. Син иң беренче инде үзеңнән сора. Син менә ышанасыңмы, юкмы дип, Алланы сөясеңме, юкмы дип. Син шуны сора баштан. Син бит динне алыштырырга ничек? Син үз динеңне әйбәт беләсеңме, законны әйбәт беләсеңме? Алыштырсаң ничек була ул? Теге әзгенә баштан үз туганнан биргән динне әйбәтләп бел. Аннары бит, безнең дин бездә, например, священниклар бар, тегеләй булай. Алар белән сөйләшеп кара баштан. Ул ничек инде ул теге булай гына теге ул динне бүген алыштырса, иртәгә кире кайта, ул кеше теге җил тирбәткән камыш шикелле менә шулай. Бүген тегенде, иртәгә мондай, аңар андый кешегә ничек ышанырга? Ул иртәгә тагын тегеләй әйтсәр, алай кеше булырга тиеш түгел, ул бик серьезный шаг булырга тиеш кешегә. Миннән, минем сүзләремнән уялган кеше булса, хөкем көнне мин Алла атамнан аннан уялырым, дип әйтә Ходай. Әле бу динне сатмаган, алыштырмаган кеше, кешегә шулай әйтә. Уялган өчен генә шулай әйтәм дип әйтә, Алыштырсаң, ничек була? Христос алдыннан. Аннары бит Христос алдына басабыз. Нәрсә аннары әйтерсең? Шулай. Мәсәлән, тагын шундый бер сорау бар. Гаилә яши. Икесе динде, берсе православие, берсе ислам. Менә алар гомер буе яшәгәч инде, менә алар күмеләләр төрле зиратларга. Бу ничек, сезнең моңа ничек карашыгыз? Ну, безнең, например,
Закон буенча православный зыяратта православный кешеләр генә Күмелергә тиеш. Мгм. Даже теге, ну, например, ауылда православный халык тора име, ну, бераз бүтән кешеләр дә бар име. Ну, анда инде теге авыл советлары белән сөйләшеп, кырыеннанмы аерып бүтән зыяратны жақын куярга була аны. Ну, православный зыярат инде православный кешеләр өчен булырга тиеш. Ну, айрым күмелү ярый инде ул, име? Теге бер-берсегә ятырга тиеш дип әйтәләр бит инде, ир белән хатын анда. Ну, әйбәт булса, менә бит мин шуңар әйтәм дә, менә алдан бит сорадыгыз мине, име? Менә это буламы, юкмы теге гаиләне оештырырга төрле динле кешеләргә. Менә шундыйлар аннары очрый шул. Менә проблема гел гомер буена сузыла инде Аны шулай бит. алданрак уйларга кирәк шул. Теге атуаннары баштан кушылабыз, аннары баланы ничек итәбез, тегесен ничек итәбез, аннары менә шулай үлгәч кая булабыз дип, аннары тотыналар менә шулай кеше уйларга. Син аны алдан лучше уйла. Менә мәсәлән, үлгән кешеләргә инде алдан ук урын алып куялар. Менә мин шулай күргәнем бар зиратларда. Бу кирәклешме? Ну, кирәкле дип. Имеш гомерне озын айта диләр әле. Юк, озын айтмас ул гомерне. Ну, алдан әзерләп куйсаң, әллә нәрсә түгел ул. Була жар, теге жаныңа зыян тидермәс ул. Отец Владимир, сез ничә уйлыйсыз, үлгәннән соң тормыш бармы? Ну, мин уйламыйм, мин ышанам бар дип. Бар дип ышанам. Менә шул ышанамын иманны әйтәм бит, име? Мәңге тормыш буласы дип көтәмен. Амин. Шуның белән бетә ул иман. Менә сүзне йомгаклап инде безне караучыларга нәрсә әйтер идегез? Нәрсә дип әйтерем? Гомер тиз үтә. Кайчандыр Алла алдында басырбыз. Нинди җавап бирербез дип күбрәк уйлап торыгыз, туганнар. Менә шулай Аллага жарау булып калмыйчы, күк патшалыгыннан тыш чактан калмаска тырышыгыз. Аллага бит жараулы булырга әле бик җиңел дә түгел ул. Алла дигәнчә тормышны кичергә дә җиңел түгел. Күп эшләргә кирәк, тырышырга кирәк. Шайтан да жабыша бит, туры барырга ирек бирмәй. Бик асат түгел ул. Алданрак яшь чактан инде аны уйла башлагыз. Тормышымны ничек үткәрермен? Алла алдында басмыйчы калмам. Аллага җавап бирмичә, кая булса да үтмим. Менә шулай кит моннан. Мин сине белмим дип, шундый сүзләрне ишетмәс өчен яшьтән үк тырышыйк. Картайган көнне дә моңаеп калмыйк. Алла бөтенесен кабул ала. Тик тәүбәгә килергә генә тырышыйк. Алла хөкеменнән узып булмас. Анысын бер чакта да онытмагыз. Ходай сезгә булышсын барыгызга да. Отец Владимир, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен.